Миңнегөл кышыткан. Эй, зәһәрдә икән ул кышыткан дигән үлән. Үзем татыдым мин аны, нәрсә икәнен беләм. Сеңлемне елаткан идем, эләкте шуның өчен. Ялый-ялый йөгерәмен, белдем кышыткан кешен. Әни әйтә, ни сәбәбе, ник икәнен белдеңме? Икенче сабак булсын, ди, зәһәрлеген сиздеңме? Башкача насыйп итмәсен кышыткан чактырырга, киңәш итәмен сезгә дә ерактарак торырга. Күбәләк, төрле күбәләкләр минем янда очалар. Мин аларны тота алмыйм, чәчәкләрне кочалар. Бер-берсеннән берсе матур камыштыра күзләрне. Шундый җитез очалар, куып йөрим үзләрен. Әни димен, берсен генә миңа тотып бир әле. Ярамый бит тотарга ди, имгәтерсең түз әле. Ә мин аны кулга алып, сөяр идем яратып, бала белән күбәләктәй уйнар идек җан атып.